Ой, башта курыктык, үзебез риза булдык, төшкә җаңа башта курыктык яшьләр арасында дип. Инде менә хәзер 60 яшьлекләрдә катнашып, шундый күңелле кыймаклар килеп башлыйбыз, чәйләр эчәбез. Каядан да пуау эшләре дә чыкты. Шунда әйбәт, шундый матур итеп каршыладылар. Музыка уйнап тора. Берне уйнап чыктык. Менә хәзер яңадан керәбез, ашыгабыз. Бик күңелле менә шусыны оештыручыларга. Кемнең күңеленә килгәндер бу? Икенче елга үзебез дә кызыктык әле. Үзебезне авылда оештырып шоу итәргә.